Хайырлы кеш, сез Мөслим тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мен Лилия Шәймиева. Җирлегездә булган вакыйгалар турында кыскача. Язгы ташу алдыннан һәр җирдә әзерлек чаралары күрелә. Язгы ташу вакытында Мөслимдәге Курай паркын ел сайын су баса иде. Узган ел әлеге проблема су кудыручы насослар ярдәмендә хәл ителгән булса, быел да әлеге чараны кулландылар. Бүген биредә экскаватор эшли, резервта тагын 2 экскаватор тора. Көннәр кисәк кенә җылытып җибәрсә, ташу сулары көчле булыр дип көтә белгечләр. Язгы ташуга әзерлек инде бүген үк башланды. Язгы сулар тоткарлыксыз аксын өчен шәхси хуҗалыклар капка төпләрендәге торба башларын чистарта, өелеп торган карларны тарата башлады. Менә бездә ныклы әзерлек белән киләбез, капка төпләрен керәргә дип әзерләнәбез. Вараш башка барып, бабайларның, әбиләрнең капка төпләрен кереп кайтырга дип торам әле. Барыбызда күргәнчә безнең матур итеп яз җитеп килә Мөслимебездә инде. Мөслимебезнең бик матур, чиста. Минем фикерем буенча Мөслимебез язны каршы алырга әзер. Капка төпләрен кереп куйдык, каналларны ачтык, юлга су менеп Yıllarını bitirmesin diye. Kapka tüplerini çistertemiz, bütün çöplerini ciyabız. Kamyonlar da ciyip jeli. Ortlarından biz de ciyabız. Korlar ırgıt kalıyız şunda. Ecrek kanallarını oşup kıyabız indi. İşigallarını ciyiştirabız. Buldur algança tırışabız şunda. Gadet indi ol bizden. Безнең районда без 13-14 апрель көннәрендә кузгалыр дип фаразлый белгечләр. Көтелмәгән хәлләр килеп чыкмаганда Мөслим һәм Мәлләтама күперләре янында бош шартлату оештырылмаска да мөмкин. Ләкин елгаларда су күләменең нормадан артып китүе уйланырга мәҗбүр итә. Һәр елдагыча язгы ташуга ныклап әзерләнеп, аны хәвефсез уздырып җибәрү, көтмәгәндә килеп чыккан хәлдән шишу юлын эзләүгә караганда яхшырак бит. Белгечләр билгеләп үткәнчә, төндә салкынайтып, көндезгә җылытып җибәргәндә язгы ташу процессы тизләнәчәк. Шулай булгач, һәр нәрсәгә әзер булып торыйк. Лилия Шәймиева, Ойгыл Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Районыбызда республика һәм хөкүмәт программалары нәтиҗәле эшләвен дәвам итә. Шундый программаларның берсе яшүсмерләр клубларын капиталь төзекләндерү программасы ярдәмендә Оргамат от спорты клубында да төзекләндерү эшләре башланып китте. Бүген комплекста административ бинаны төзү эшләре алып барыла. Биредә түбәя бу стеналарны җылыту, ныгыту эшләре башкарыла. Әлеге административ бинада уку бүлмәләре, атлар өчен солярий һәм душ, кунаклар өчен гостиница номерлары, хезмәткәрләр өчен чишенү, киенү, сауна, душ бүлмәләре эшләячәк. Төзү эшләрен перфект стройшмасы төзүчеләр башкара. Без инде яңа блок төзеп, түбәсен яптылар инде строительләр. Хәзер эш кешеләренә тотыначаклар. Киләчәктә инде шушы быел, инде Алла бирсә инде шушылай гына эшли алсак, быел бетереп, август-сентябрь айларында полный мөмкинлектә эшләргә инде. Бүгенге көндә комплекста 11 ат һәм 1 пони тәрбияләнә. Әлеге чорда тренировкалар алып барылмый, чөнки атларга төрле прививкалар ясыйлар. Шулай ук бик тиздән комплекста бәби туй үткәрүдә көтелә. Шулпан һәм гипотеза кушаматты атлар июль аенда кулланачаклар. Атларга салам, пешен, соло, төрле витаминнар, йомырка, тозлар бирелә. Атлар белән инде үзе бер рәхәт инде. Менә киләсең теге ничек дип әйтәләр. Җан рәхәте киләсең, ашатасың, чистартасың атларны, йөреп кайтасың шунда. Үзе бер теге адреналин кебек инде ул. Син сагына көтеп тора торганнар да әйме? Ну, сагынган да бар инде, яратмаган да бар бер икесе шунда. Мәктәп укучылары, аграр көллияттә укучылар, шулай ук Мөслимгә кайткан кунаклар да бик еш кына берег атларны карарга киләләр. Аларны төрле яшелчәләр, шикәр белән кунак итәләр. Киләләр балалар, каникул чорында бик күп килделәр инде. Класслары белән и аерым кызыксынучылар бар балаларның. Менә сораулар бирәләр кызыксынып атлар турында. Гел мин уйламаган сораулар да килеп чыга шунда. Төзү эшләре тәмамланганнан соң Оргамак спорты комплексы өр-яңа бизәлеш алачак. Биредә төрле ярышлар, бәйрәмнәр үткәрергә дә мөмкинлекләр булачак. Димәк, бик тиздән Мөслимебез ат спорты уеннарының үзәгенә әйләнәчәгенә тулы ышаныч бар. Фәридә Гантинова, Ойгыл Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе табигатыбызны саклауга, әйләнә-тирәбезне төзекләндерү һәм матурлауга үзеннән зур өлеш кертә. Соңгы елларда гына да предприятие хезмәткәрләре тарафыннан район үзәгендә 3000 артык нарат, алмагач, карама, Канада чаганы, туй, можжевельник, шыршы, тупыл, пихта, имән, каен агачлары һәм 5000 якын куак утыртылды.
Теплица хуҗалыгында агач һәм куакларның үсентеләрен үстерү җаенда тапканнар. Көнбатыш туйысын, алмагач һәм спирей куакларын орлыктан, тол һәм башка декоратив куакларны чыбыкчыклардан үстерәләр. Үсентеләр 1 ел эчендә генә әзер булмаса да, киләчәк елларга үзләренә база әзерләйалар. Менә тагы кышлар үтеп китте, матур яз җитте. Без язны бик нык көттек. Үзебезнең эшебезне февральдән ук башлаган инде. Мишкә ягып, җылытып, орлыкларны чәчеп, менә үсентеләрне тиштереп, хәзер безнең пикировка бара һәм бер өлеш чәчәкне без хәзергә калдырган ик чәчүне. Теплицада узган ел 50 мең төп чәчәк үстергәннәр. Алар район үзәген һәм оешма предприятие тирәләрен кояшлы кыел зонасын ямлап көзгә кадәр шул чәчәктә утырды. Чәчәкләр быел да шул ук күләмдә үстереләчәк. Петуния, сальвия, целлозия, катарантус, виола, хризантема, yorangul, агератум чәчәкләре берничә теплицада 210 квадрат метр мәйданда үстерелә. Безнең язгы сезон шу вакытта башланып китте инде. Теплицаларда хәзер эшебез күп. Кызларыбыз белән тату эшлибез, кызларыбыз бергә күчереп утырту өстендә эшлибез инде. Чәчәкләрне сабый бала караган кебек тәрбиялибез. Оешма хезмәтчәннәре урамнардагы чөпне җыеп, утилләштерүгә дә озата. Язга ташуга әзерлекләр апарабыз, карларны силкетәбез, урамнарга ташлыйбыз. Көндә урамнардан чүпләр җыябыз, кар эри, чүп чыга торабыз, җыя торабыз. Мөслим урамнарын гына түгел, кояшлык ел зонасын, парк һәм скверлардагы чисталык, тәртип эшендә алар җавап бирә. Гомумән, табигатькә сакчыл караш әлеге оешмада девиз буларак яңгырый. Лилия Шәймиева, Ойгыр Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Халык өчен шәхси йортларын гадиләштерелгән тәртиптә рәсмиләштерергә ярдәм итүче дача амнистиясе федераль законы озынайтылды. Бу хакта хәбәрчеләребез репортажын карагыз. Әлеге федераль канунның вакыты озынаю шәхси торак төзелешенә яки шәхси хуҗалык алып бару өчен бирелгән җир участокларында төзелгән яисә урнашкан шәхси йортларга үзләренең хокукларын гадиләштерелгән тәртиптә рәсмиләштерергә ярдәм итә. 2018 елның 1 мартында тәмамланасы дача амнистия федераль законы 1 март 2020 елга хәтлек озынайтылды. Дәүләт тарафыннан шәхси йорт хуҗаларына җиңелләштерелгән рәвештә кадастр исәбе яисә дәүләт теркәве үткәреп, үз йортларын рәсмиләштереп бетерер өчен мөмкинлек бирелде. Шәхси йортны рәсмиләштерергә кирәкле булган документлар пакетын тапшырганда, канун тарафыннан уйланылганча, объектны эксплуатациягә тапшыру өчен бирелгән рөхсәт кәгазе таләп ителмәячәк. Төзелеп беткән йортны дәүләт кадастры исәбенә кую яки дәүләт теркәве үткәрү техник план нигезендә башкарыла. Аның составында төзелеш өчен рөхсәт булу мәҗбүри. 2017 елда район буенча барлыгы 232 кеше үзләренең милекләренә дәүләт теркәве үткәргән. Росреестр идарәсенең Татарстан Республикасы буенча мөслим бүлеге белгечләре райондашларыбыз милекләрен рәсмиләштерергә ярдәм итәргә һәрвакыт әзер. Үзегезне кызыксындырган сораулар белән бүлек хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итә аласыз. Документларны күп функцияле үзәк аша тапшырырга мөмкин. Фәридә Гантинова, Ойгыр Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Узган атнада Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында без бергә Республика балалар иҗаты фестиваленең зона туры үтте. Мөслим, Актаныш, Ознакай, Сорман һәм Минзәлә районнары вәкилләрен кабул итте. Бу хакта тулырак коллегабыз Гөлнара Хатбуллина сюжетын карагыз. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы гамәлгә куйган әлеге фестиваль кысаларында 3 конкурс үтә. Без бергә халык иҗаты конкурсы, Россия сувенирлары декоратив кулланма әйберләр күргәзмә ярминкәсе һәм туган ягым фотоконкурсы. Катнашучылар халык вокалы, халык ансамбле, хореография, инструменталь ансамбль, нәфис сүз, мода театры, иҗади гаилә номинацияларында чыгыш ясады. Призван целью собрать вот эти крупинки, изюминки талантов. Фестивальның төп максаты халык иҗаты өлкәсендә сәләтле балаларны ачыклау, аларның үсешенә ярдәм итү, туган якка, анда яшәүче милләтләргә мәдәниятка мәхәббәт һәм хөрмәт тәрбияләү. Күп районның чыгышын караганнан соң мин үзем өчен ачыш ясадым. Республикабызда сәләтле иҗади гаиләләр, кул осталары бик күп икән. Уен коралларына күрербез ала берсе, кием менә аларның ничек яши торган үз ауларыннан чыккан киемнәрен күрербез, җырларын, йолаларын, мәзәкләрен, шулай ук инде алар безгә шигырьләр дә сөйләп бирергә тиешләр. Менә бүген өмет итеп калабыз инде безнең шушы Ознакай, Актаныш, Сарман якларында нинди балалар, нинди талантлы балалар икән күрәсе килә иде.
Күргәзмәдәге эшләр төрле техникада башкарылган иде. Аларның һәммәсе милли колоритны чагылдырган. Җеп һәм сәйләм белән чигү, батик, бәйләм, барысын санап чыгу да мөмкин түгел. Мөслимнән Фаттаховлар гаиләсе шунда ук акварель буяулар белән рәсем ясау буенча мастер-класс үткәрде. Хореографиядә мөслимләргә тиңнәр булмады. Ознакай районы вокалчылары, сорманлылар гаилә ансамбльләре белән көчле иде. Безнең бу конкурсларда байтырып катнашып йөрү бөтенесе дә шушы үзебезнең балалар өчен бу номинациядә без 9 кеше катнашабыз. Без инде Ознакай шәһәренең гимназиясының данын якларга дип шушында килдек. Мөслимнән Мөҗәһит Әхмәтҗанов гаиләсенең чыгышы милли колорит һәм жанрлар төрлелеге белән аерылып торды. Курайда, гармунда уйнау, нәфис сүз, вокал беркемне дә битараф калдырмады. Нәфис сүз номинациясендә чыгыш ясаган Октаныштан Гүзәл Лукманованың «Ана монологы» күңелләрне тетрәндерде. Тамашачы Светлана Алексеевичның «Цинковые мальчики» хикәясеннән үзекне тында алмый тыңлады. Жюри әгъзалары педагогларга һәм тәрбиячеләргә тәкъдимнәрен җиткерде. Мөслим һәм Октаныш районнары вәкилләренең фестивальгә ныклы әзерлек белән килүләрен билгеләп үтте. Һәр катнашучыга диплом тапшырылды. Иң яхшы иҗат коллективлары, башкаручылар гала-концертта чыгыш ясаячак. Гөлнара Хатбуллина, Айгөл Шигаепова, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Хәерле кич, эфирда бүләккә җыр тапшыруы, котлау хатлары белән бүген сезне мин Лейсан Сабирова таныштырырмын. Беренче котлау хаты Котмыш авылында яшәүче Заһидуллина Римма Фатих кызына багышлана. Туган көнегез белән сезне балаларыгыз, оныкларыгыз һәм барлык туганнарыгыз тәбрик итә. Котмыш авылында яшәүче Заһидуллина Римма Фатих кызының 15 апрельдә туган көне. Сөйкле әниебез, моннан 75 ел элек шушы көнне син якты дөньяга килгәнсең. Иң изгеләр, иң сөйкемле кызларның берсе булып үсеп җиткәч, тиң ярың итеп ачык күңелле, ихтирамлы егетне әтиебез Заһидуллин Риф Таҗи улын сайлагансың. Алма агачыннан ерак төшмәгән кебек, безгә дә үзегезнең бар матур сыйфатларыгызны биргәнсез. Бүген без тормышта үз урыныбызны тапканбыз икән, бу әлбәттә безнең генә түгел, сезнең дә уңышыгыз. Инде без үсеп, үз тормышыбызны корып, үзебез әти-әни булгачта, туган өебез һаман үзенә тарта. Чөнки анда син бар, әни. Энебез Ирек, киленебез Эльвира белән безне һәрчак куанып, матур итеп каршы аласыз. Мондый бәхеткә әле озак еллар ирешергә насыйп булсын иде. Туган йортыбыз һәрчак ямьле, мул табынлы булсын. Кадерле әниебез, 75 яшьлек юбилеең белән сине кайнар котлыйбыз. Әтиебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әни. Син безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килеп, без якыннарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге булып яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта теләпчән дә була белдең. Әни, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Гел шулай көләч йөзле һәм ягымлы бул. Балаларың, онык-оныкчыкларыңның куанычларын күреп яшәргә язсын. Дөньяда синең барлыкны тоеп яшәү безнең өчен әйтеп бетергесез бәхет, олы куаныч ул. Туган көнең, әни, алып килсен бары сәламәтлек, шатлыклар, безгә биргән йөрәк җылыларың, изгелекләр булып кайтсыннар. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Иң изге теләкләр белән улың Ирек Эльвира, кызларың Фирая Илсур, Миләүшә Әмир, оныкларың Альмира Рәнис, Инзилә, Алия Азилә һәм оныкчыгың Ләйлә. Безнең теләкләргә кода-кодагыйлар һәм барлык туганнар да кушыла.
Müslim Oznakay Qozan делген құтлы хатында. Hürmetli Римма апа, туған күнігіз, юбилейіңіз құтлы мүбәрәк болсын. Құтлы болсын әни туған күнің, назлап қына сиңа дәшәрбіз. Алла бирса синең белән бергә, ұзақ еллар тағын яшәрбіз. Рәхмәтім зур сиңа ұзақ яшә, бізге бит сине бик зур юаныш. Арып талсақ тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Рәхмәтім зур сиңа ұзақ яшә, бізге бит сине бик зур юаныш. Арып талсақ тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Рәнжімеші әни үскен шақта, түрлі шақларыбыз буладыр. Яқшылықларыңны бізге бердің, синнен генә үрне қалғаныбыз. Рәхмәтім зур сиңа ұзақ яшә, бізге бит сине бик зур юаныш. Арып талсақ тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Яшәлі әни біздің үшін, бұл бит әлі ғұмыр ұртасы. Яқынларың, балаларың білен, көп ғұмырлер болсын өтәсін. Рәхмәтім зур сиңа ұзақ яшә, син бик зур юаныш. Арып талсақ тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Рәхмәтім зур сиңа ұзақ яшә, бізге бит син бик зур юаныш. Тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Арып талсақ тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Син бар әлі бізге таяныш.
Кабылдагы котлау хатын тыңларга экраннар янына Нора Тастауылында яшәүче Әхтәриев Фәрит Мансур улын дәшәбез. Фәрит абыйны 65 яшьлек зур юбилее белән барлык якыннары тәбрик итә. Яз фасылы үз киңлекләренә аяк басканда Мөслим районы Нора Тастауылында яшәүче тормыш иптәшем, әтиебез, бабабыз Әхтәриев Фәрит Мансур улы 9 апрельдә улы юбилеен 65 яшь тулган көнен билгеләп үтә. Кадерлебез, син үз гомереңдә шактый авыр, сикәлтәле юллар узып, күпне күреп, күпне кичергән булсаң да, картаймагансың әле. Безнең өчен бүген гаять шатлыклы көн. 65 яшь әле ират өчен тормыш тәҗрибәсе туплаган бер чор гына. Кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, бабабыз. Без сине олы юбилеең белән тәбрик итәбез. Сиңа кырыштай нык сәламәтлек, бәхетнең зурысын, гомернең озынын телибез. Әниебез Гөлнур белән пар канатлар булып, бер-берегезгә һәм безгә терәк булуыгызны, тигез тыныч, матур картлык, күңел тынычлыгы, бала оныкларыгызның игелеген күреп яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт әти, син булганга тормышыбыз күгендә. Терәк булдың син һәр вакыт, кирәклесең бүгендә. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшә кыйнып. Син ышаныч, терәк безгә әти. Без яшибез сиңа сыйынып. Изге теләкләр белән якыннарың диелгән котлау хатында. Хөрмәтле Фәрит әфәнде, туган көнегез белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Yazmışыбыз бүләге синәти. Әйе безнең үзәге синәти. Гаиләбезнең йөрәге синәти. Барыбызның теләге синәти. Язмышыбыз бүләге синәти. Барыбызның теләге синәти. Язмышыбыз бүләге синәти.
туган көннәрен, гаилә бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләрнең барысына да изге теләкләребезне юллыйбыз. Сәламәтлек, гаилә бәхете, күңел тынычлыгы һәм иман байлыгы телибез. Киләсе очрашларга кадәр исән-имин булыгыз. Муслим Қаршал, эстрадабызның артисты Рамил Закиров үзенең дәртле концерты белән сездә кунакта. Заманча музыка, халкыбызның моңы, булар барысы да булачак. 19 апрель РДК. Килсәң, дәртләнеп китәрсең. Нефтехимия – одно из ключевых бизнес-направлений Татнефти. И особенно важное место в нем занимает шинное производство. В состав нефтехимического комплекса компании входят 10 современных предприятий единого производственного цикла. От снабжения сырьем до реализации готовой продукции. Нижнекамск Шина – крупнейшее отечественное предприятие шинной индустрии. Производит около 250 товарных позиций легковых и легкогрузовых шин марок Кама, Кама Евро, Виатти. Свои машины в них обувает каждый 5-й автовладелец. Завод одним из первых в стране перешел от выпуска шин диагональной конструкции на высокоэффективные радиальные. Благодаря инвестициям Татнефти проведена мощная модернизация производства. Нижнекамск Шину оснастили роботизированными станками и автоматизированным вулканизационным оборудованием. Среди крупнейших предприятий нефтехимического крыла Татнефти и Нижнекамский завод грузовых шин. Сегодня шинами предприятия комплектуется основная часть большегрузов страны, в том числе техника, обслуживающая Министерство обороны России. Всего на заводе производят более 40 наименований продукции для автомобилей, сельскохозяйственной техники, автобусов, прицепов, а также различные виды резинотехнических изделий. Нижнекамский завод шин цельнометаллокордной конструкции – гордость Татнефти. Уникальное производство мощностью 1 миллион 200 тысяч штук шин в год было запущено в 2009 году при стратегическом партнерстве с известной немецкой компанией. Продукция завода полностью отвечает жестким современным требованиям рынка и соответствует высоким стандартам качества. В 2015 году на комплексе запущено производство по восстановлению ЦМК шин. Услуги предоставляет совместное с итальянской компанией Marangoni предприятие Кама Ретрет. На заводе установлено новейшее оборудование, а в процессе производства используются высококачественные материалы. При этом характеристики восстановленной шины не уступают новому продукту по ходимости, надежности сцепления с дорогой, уровню безопасности и экономии топлива. Проектная мощность завода – 36 тысяч штук восстановленных автопокрышек в год. Конкурентоспособность продукции Татнефти обеспечивается за счет использования качественного технического углерода. Он придает шинам высокую прочность, в разы повышая срок ее службы. Этот важнейший компонент выпускает предприятие Нижнекамск Техуглерод. Сегодня предприятие успешно выпускает 14 марок широко востребованного технического углерода. Огромный ассортимент продукции способствует обширной географии реализации как внутри страны, так и на экспорт. Серийная продукция нефтехимического комплекса Татнефти совершенствуется в научно-техническом центре Кама. Это своего рода мозговой центр шинного производства. Здесь зарождаются новые модели автопокрышек. При их разработке инженеры-конструкторы стараются учитывать самые взыскательные запросы потребителей. В оснащенных по последнему слову техники лабораториях проводят глубокие анализы сырья, материалов, полуфабрикатов и готовые шины. Новые разработки испытывают на прочность и выносливость. Реализацией шин занимается торговый дом «Кама». В настоящее время потребителям он предлагает порядка 350 товарных позиций. В состав Татнефть-Нефтехима входят и другие предприятия, обеспечивающие бесперебойную работу всего комплекса. От эффективной деятельности каждого из них зависит успех шинного производства в целом. Нефтехимический комплекс Татнефти по праву занимает лидирующие позиции на рынке. Годовой объем производства более 12 миллионов автопокрышек.
Автомобили, обутые в нижнекамские шины, можно встретить более чем в 40 странах мира. Это свидетельствует о том, что предприятия шинного комплекса «Татнефти» эффективно развиваются и с уверенностью смотрят в будущее.